Хезмәте аеруча кызык. Алар кайда гына булмый да һәм нинди генә шартларда эшләми. Шуларның берсе бүген бездә кунакта Ләйсән Фәйзова. Ләйсән, исәнмесез, хош килдегез. Исәнмесез. Исәнмесез. Республикабызда бүтән балаларны сәләт лагерына җибәрсәләр, инде Европада милләттәшләребез үз балаларын халыкара татар лагерына җибәрә. Менә шул лагерь турында беләсебез килә. Нинди лагерь ул, кайчан эшчәнлеге, кайчан барамы? Иң кызыгы бу татар лагере Испаниядә эшләп килә. Менә инде 3 ел рәттән Испаниядә эшли. Аны оештыручылар Бельгия татарлары җәмгыяте, аның рәисе Лилия ханым Валеева Шмидц һәм гаиләсе белән эшли ул анда. Кызы Регина Валеева, ире дә Жан абый, бөтенесе шул эшне башкаралар. Нинди максат белән оештырылды әлеге лагерь? Чыннан да анда татарлар гынамы? Анда безнең ватандашларыбыз, милләттәшләребез балалары Европада яшәүче. Бельгия, Франция, Алман иле, төрле илләрдән җыелалар да. Менә балаларыбыз татар телен, татар мәдәниятен онытмасыннар дип инде булар шундый уйлар белән оештырылган лагерь бу. Шуңа күрә безнең Татарстан, Казаннан килә инде монда укытучылар, татар теле укытучылары. Үзләре өстәвенә тагын кызыклы очрашулар, чаралар оештырып торалар. Чаралар, журналистлар белән һәм сез дә шул очрашуда булдыгыз. Мин дә барып карадым инде. Ничек эшләгәннәр. Татар мөхите сизеләме? Татар мөхите сизелә. Бик кызык лагерь ул. Монда иң беренчедән инде татар теле һәм мәдәнияте. Менә бу җәйне анда балаларны биюләргә дә өйрәткәннәр иде, татар биюләренә. Муса Җәлил исемендәге театр, опер-балет театрының солисткасы Алина Штайнберг килеп балаларга профессиональ дәрәҗәдә биюләр өйрәткән иде. Язучылар килгәли анда, җырчылар, менә шулар белән оештыралар инде очрашулар. Шуңа күрә Лилия ханым әйткәнчә, татар баласы татар телен генә түгел, үзенең җирле телен белергә тиеш, яшәгән илендәге телен һәм инглиз телен. Шуңа күрә монда инглиз телен дә өйрәтәләр. Менә шулай. Һәм быелгы лагерь сезонының үзенчәлекле нәтиҗәсе татар телендә һәм инглиз телендә фильм төшерелгән. Менә иң кызыгы шул. Ул хакта сөйләшкәнче без кыска гына өзек карап үтик, аннан соң әңгәмәне дәвам итәрбез. Кызым, син кайда? Кызым, бүген дә әниеңнең туган көне. Мин аңа үзеп кыстыбылар пешереп куйган идем. Аңа алмалар, яңа ясалган коймак илтеп кайтмассың икән? Бигрәк тә тәмле инде бу сезнең кыстыбылар. Бу кыстыбый һәм минем әнием аларны төрле бәйрәмнәргә һәр вакыт пешерә. Әнием кыстыбыларны пешерергә олы татар хатыныннан өйрәнгән икән. Һәм ул үзенең милли ризыкларын гел пешергән. Шулай итеп, алар шундый тәмле булганнар. Әйе, бик күп пешергән булды. Бик озак еллар элек иде инде бу. Күпме сулар. Кызыл калфак дип исемләнгән фильм үзеген карап киттек. Бу фильмны шулай ук лагерьдә төшерелдеме әлеге фильм? Әйе, лагерьдә менә күреп торасыз. Бик эссе көннәр иде ул. Испания плюс 35 градус. Без кыстыбылар, эчпешмаклар ясап җатабыз. Ул белгәнемчә татар телендә генә түгел, инглиз телендә. Әйе, ике варианты төшерелде аның. Берсе инглизчә генә, берсе татарча гына, ике вариантта. Менә бу балалар Европада яшәүче балалар, алар инглиз телендә сөйләшәләр, алар тагын инде анда француз телендә сөйләшәләр, татар телендә сөйләшә, аларга нәрсәгә кирәк? Ничек инде, алар бит татар балалары. Алар бит татар гаиләләреннән. Аларның үзләре аңлыймысың? Үзләре теләкләре бармы? Теләкләре бар, әти-әниләрендә, бабаларында күбрәк. Әлбәттә инде без аңлыйбыз, балалар бит ул. Ләкин юнәлешләр бирергә кирәк. Әйе, юнәлешләр бирәләр. Лагерьнең эше шулай оештырылган. Онда кызык. Син килсәң, менә сиңа кызык була. Чөнки менә бу балалар Актаныштан килгән балалар, Татарстаннан да килгән балалар. Актаныштан килгән бер төркем балалар, алар инглиз телен өйрәнделәр инде. Үзләре шунда ук әйдәман булып, бу Авропа балаларына татар телендә өйрәтеп киттеләр. Бик
кызгай бер. Авропа балалары буларны инглиз теленә өйрәтә. Шуңа күрә менә уен, көлке шулай бик тиз. Бартыр булган инде. Әйе. Әлеге нәфис фильмны кайда һәм кемнәр карый алачак? Интернетка киң җәмәгатьчелек куллануына тапшырылачакмы? Тапшырылачак, әйе. YouTube каналы инде бөтенбез беләбез, әйтергә ярыйдыр. Tatar in Belgium, инглизчә әйтсәгә бит, Бельгиядәге татарлар каналы бар, шунда аны куячаклар. Ну, лагерьнең максаты фильм төшерү түгел иде. Ә менә балалар фильм төшергәндә бер-берсе белән дуслашып китеп, шулай берләшеп, менә шул иде төп максат. Менә Татарстан балаларда Әйе. Татарстан балаларда дидегез, сойлап алу ничегрәк бара? Испаниядәге лагерьга ничек эләгергә? Аны инде Лилия ханым аша. Күбрәк белергә була, мин барып кайттым, менә сезгә сөйлим, үзем дә. Валлаһи әйбәт булды. Кыскасы, Луиза, я безне чакырулар, не балаларыбызны ял итәргә җибәрделәр, телисе генә кала инде. Ләкин кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт, эшләрегездә уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Якынлашып килүче яңа ел белән. Сезне дә. Бездә кунакта журналист Ләйсән Фәйзова булды.